Сәлем минем қызық сунушан достым. Біздің бүгінгі рәсім дәрісіміз тоғында қызықлырақ, музыкаға қағылышлы болашақ. Чөнки біз қобыз деп аталушы башқұрт милли музыка ойын құралын ясаяшақпын. Қора фломастер білән альбом бите алда уртаға зур булмаған түгәрәк яса. Тик ул түгәрәкнең сызыгын туташтырып бетермә, біраз гына ара қалдыр. Шул арадан шығып, кечерәк илмәк дек ясарга кирәк булачак. Минем артан кабатла. Башкорт дигән милләт белән танышабызмы? Әйдәгез. Башкортларның күбесе күрше республикада Башкортстанда яши. Шулай ук аларны Татарстанда да очратып була. Элек-электән башкортлар тирлекчелек белән шөгыльләнгәннәр, иген иккәннәр, умарта тотканнар. Эшләп арыганнан соң, ял итәргә утыргач, алар кубыз чиртә торган булганнар. Без кубызның металдан эшләнә торган дуга сыман тексы белән телен ясап та куйдык инде. Бу музыка уен коралында ничек уйныйлар соң? Кубызның дуга сыман өлешен ике бармак белән тотып, тешләргә терәп куялар да ирнәр белән кысалар. Афәрин! Аннары бармак белән кубызның телен чиртәләр. Ул үзенчәлекле тавыш чыгара. Шул рәвешле көй туа. Бу көйгә биеп тә, җырлап та була. Көй уйнаучы булганда җырлауы да күңеллерәк. Шулай бит, достым. Ә сез беләсезме? Кубызның дугасына төрле бизәкләр төшерә торган булганнар. Шул металдан эшләнгән әлеге музыка коралы матур үзенчәлекле кыяфәткә кергән. Без дә бизәк төшерик әле. Мин менә шундый очлы сызык белән бизәк ясыйм. Ә син үзең теләгәнне яса, бик яхшы. Синеңчә ул нәрсәгә охшаган? Думрагамы? Юкла. Нәрсә? Курайга дисеңме? Син хаклы, дустым. Кубызда уйнау өчен аны иреннәр белән тешләр арасына кыстыралар. Ләкин аңа өрергә кирәкми. Шулай итеп, кубызыбыз сары һәм кызгылт сары төсләргә керде, ә хәзер аңа бераз шоколад төсе өстик. Кызгылт көрән карандаш ал да кубызның эчке өлешен буя. Кубызны ялгыз гына да чиртәләр. Ансамбль белән дә уйныйлар. Ансамбль ул берничә кеше җыелып, бер үк көйне бергә матур итеп уйнаучылар. Ансамбльдә кубыз да, курай да, думбра да булала. Думбра безгә инде таныш думрага охшаган. Исеме белән генә түгел, кыллары булуы белән дә. Ул кылларны бармаклар белән чиртеп уйнарга кирәк. Алар матур тавыш чыгара. Достым, ә син нинди җырлар яратасың? Мин үзебезнең халык җырларын тыңлыйм, ләкин башкорт көйләрен дә бик яратам. Аеруча анда шаян рәссамнар турында җырланса. Безнең кубызыбыз әзерме инде? Юк әле, әйдә аның төсен сары карандаш белән бераз ачып җибәрик әле. Кызгылт сарыга буялган өстеннән сары белән буя. Кара, ничек шәп килеп чыга. Шулай итеп, кубызыбыз ачык төсләргә керде. Зурайып, матурайып китте. Әйдә, син уйнарсың, ә мин җырлармын. Ә хәзер төсле карандашларны читкә куеп, көй ясыйбыз. Көйне ясап буламыни? Әлбәттә. Моның өчен кара маркер белән дулкынлы сызыклар сызабыз. Бу җил икән дип уйламасыннар өчен сызыклар өстенә скрипка ачкычы да яса. Мондый билгене музыкантлар куллана, достым. Минем арттан кабатла. Берничә нота өстәсәк тә була. Менә шулай. Бик яхшы. Рәсемебез әзер. Ура! Тиздән яңадан очрашырбыз. Сау бул!